Хисләр кичерәләр. Бу инде менә шушы Рөстәмебезнең вакытсыз бу дөньядан китүе булды. Рөстәм үзенең менә милли сәнгатебезгә беренче адымнарын Куйбышевта, хәзер Самара инде, Куйбышевта, шушында эшләп торган Ялкын яшәгән ансамблендә ясады. Ул иң элек безнең биючеләребезгә уйнады, аннан җырчыларыбызга. Ә без аны инде Казанга озатканда, ул өлгергән баянчы иде. Консерваториядә укыганда да, башка концертларда йөргәндә дә ул һәрвакытта Самарны онытмый, безнең белән элемтәдә тора. Без, без әгәр инде гастрольгә килсәк Казанга, ул безне каршы алып, озатып җибәрә. Ә без аның концертларын Самарда оештырырга тырыша идек. Менә соңгы мәртәбә мин аның белән бер-ике ай элек телефоннан сөйләштем. Ул менә үзенең шатлыгы белән уртаклашты. Менә Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре исемен алып. Мин аны тәбрикләдем һәм менә шуннан соң инде менә шушы хәбәр безне бүген менә китерде Казанга. Ярый, Рөстәм, син, әлбәттә, безнең Самара халкы синең белән горурланып яшәде, яшәячәк тә, Алла бирса. Хәзер исә җиңел туфрак, Рухыңа җомахта урын теләп калабыз.